Жырларыбыз Кәрим Тинчуринның Зәңгәршәл әсәренә 1926 елдан бирле һәр 10 ел сайын диярлек мөрәҗәгать итә икән. Бу аның бүген дә заман чаяңгырауы билгесе. Идел шәһәр филармониясы артистлары да Зәңгәршәл музыкаль хореографик тамашасын тәкъдим итә. Шул уңайдан біз кунакка Булат белән Мәйсәрәне чакырырга булдык. Бездә димәк бүген Сәйдә Мөхәммәтҗанова һәм Рөстәм Насыйбуллин. Исәнмесез? Исәнмесез. Менә инде Рөстәм шаяртып кына әйтте, бер үземә хәзер 2 Мәйсәрә. Беренчесе кем иде дип шуннан башлыйк. Беренче Мәйсәрәм минем Гөлназ Гафурова иде. Бүгенге көндә менә инде аралаша алыштырып инде без эшлибез, уйныйбыз. Икенчесе менә аның премьерасы булачак инде безнең Сәйдә Мөхәммәтҗанова. Димәк 2 состав. 2 состав әйе. Премьера кайчан булачак? Безнең премьерабыз шушы көннәрдә Камал театрында булачак. Барлык инде белешмәләрне безнең Казан шәһәр филармониясе сайтыннан карап белеп була. Сәйдә менән нинди хисләр? Камал сәхнәсе, премьера, тулы зал. Әйе шул. Әйе, әлбәттә дулкынланам. Юк түгел, ләкин бик зур рәхмәт әйтәсем килә оештыручыларга, гомумән Чулпан Ринатовнага, аның әнисенә, Арузия Паматагулинага, ул безнең белән эшли, менә шул актерлык мәсьәләсе белән, осталыгы белән әйе, һәм инде ышанып калам тамашачыларга ышар дип. Менә тагын кемнәр көч куя? Әлбәттә безнең бик зур актер составы. Анда Татарстанның халык артистлары да бар, мәсәлән Фердинанд абый, Фәтхи, ул Ишан хәзрәтне уйный. Нарсын Татарстанның атказанган артистлары да, мәсәлән сез белә торган Фарида Алсу дуэты, Ләйсән Махмутова, Танкым Гөлнара Муланурова. Әйе, барлык артистлар без бар инде Казан бию ансамбле. Бүтән состав белән без чыккач бүтән сәхнә тула халык белән. Репетициялар ничегрәк уза? Репетициялар Аллаһка шөкер, җиңеллек белән үтә. Кайбер көнне инде була төрле хәл. Бу җирне үзгәртеп баласы бар дип, бу җир ошап бетми дип, безнең режиссерыбыз бар. Алар безгә нәрсә кушалар, без шуны эшлибез. Әйбәт булыр дип өмид итеп калабыз. Менә бу геройлар, бу образлар үзегезгә ничек? Менә Булат, Мәйсәрә, бу бит инде татар тарихының 20-нче гасыры, кызыклы дәвер, әйме читкә китеп эшләү, ягада эшләү чоры. Менә ничегрәк бу геройларның язмышы сезгә? Әгәр уйлап карасак, ул вакыт белән кайбер эпизодлар, кайбер сүзләре бүгенге көн белән дә туры килә дип уйлыйм мин. Булат ролен уйнаганда инде кешеләр бит кайдыр йөреп эшлиләр. Шул ук хәл монда да эшләп кайткан, авылга инде өйләнергә дип кайткан. Акша туплап кайткан. Байып. Зәңгәршәл алып кайткан. Шуңа күрә бүтән бер аңлаешлы. Гомумән әйткәндә, Зәңгәршәл ул инде татар театрының урысча әйтмешли бренды дип санала. Һәм инде Мәйсәрәгә килгәндә ул миңа ошый. Миңа калса безнең аның уртак сыйфатларыбыз да бар. Мин әйтмәкче идем, Сәйдәгә Мәйсәрәне унисы да юк инде. Әйе, бер яктан ул шундый тыйнак кыз, икенче яктан ул барыбер инде үз мәхәббәте өчен көрәшә. Синең менә клипларыңда да образларың шундыйрак бит инде, шулай бит. Әйе. Һәм синең клипларыңны тамашачы шул кадәр көтеп ала һәм менә премьерасын күтәреп ала, бүтән җирдә ссылкалар тарала башлый, Сәйдәнең яңа клибы чыккан. Аларда иҗадилык бик көчле. Әйе. Матди культураны шушы чорны бик каты эшлиләр. Анысын да әйтергә кирәк. Һәм әлбәттә инде Сәйдә менә үзеңнең укуларны ничегрәк барасың? Яхшы бара. Бер юлы 2 укый. Бер юлы әйе 2 укый йорты. Анарсын бер юлы эшлим дә, репетициялар бара. Әлбәттә, калдырырга туры килә кайбер дәресләрне, бигрәк тә хәзер менә спектакльгә әзерләнгәндә репетициялар тагын да ешрак була һәм инде өлгерәсең инде ничек тә булса. Димәк, син нинди белгечлек алып чыгачаксың бу 2 уку йортыннан? Берсе музыкаль колледж, берсе инде шул төрек теле укытучысы. Гомумән менә төрле компанияларда, төрек компанияларында эшли алам. Телне белсәң яхшы, эшләргә мөмкин әйе. Эшләргә син белүем буенча син бу көннәрдә машина таныклыгына да укып йөрисең бугай. Оныттым, әйе. Менә бит өлгерергә кирәк, тормыш кайный икән. Әйе, менә бу төрек телен өйрәнү ул репертуарга ниндидер йогынты ясаячак микән?
Миңа калса, әйе, ул хәзер дә йогынты ясый иде дә, чөнки мин төрек телендә дә җырлыйм, гарәп телендә дә җырлыйм, Инглиз телендә. инглиз тел, барлык телләрдә җырлыйм, чөнки миңа ул ошый һәм ул миңа якын. Субханалла. Алга таба да шулай булсын. Инде менә икегезгә дә сорау. Артист кеше бит инде ул режим гигиена мәсьәләләрен бик сакларга тиеш. Рөстәм менә син әле бигрәк тә үзең генә репертуарда шикләнмисеңме? Алай-болай авырый калсаң нишлибез? Кемне җырлатабыз? Күбрәк Аллаһ Тааляның үзенә тапшырган инде. Ул төрле хәлләрдән без аны нитеп булмый. Гарантия юк. Гарантия юк дигәндә, шулай да барысы да әйбәт булыр дип инде үзебезнең тонуста тотып, теге салкын тидермичә тырышып, салкын сулар эчмичә, шулай итеп тырышып. Газировка белән мавыкмыйча. Көтеп йөрибез. Туңдырмалар ашамыйча. Ярый, уңышлар теләп калабыз сезгә, ләкин сезнең белән саубуллашмыйбыз. Сезнең бит әле безгә тамашачыларыбызга шулай музыкаль күчтәнәчегез бар һәм сезне инде без сәхнәдә көтеп калабыз. Рәхим итегез. Уңышлар юлдаш булсын, яңа җиңүләр, яңа рольләр. Афәрин, бик зур рәхмәт, Рөстәм, Сәйдә. Менә шундый күтәренке рухта без инде бүген манзара тапшыруын төгәлләйбез сезнең белән. Илдар Кыямов һәм Әдилә Сәфәрова булды. Төксез салкын болытлы көзге көннәрдә бераз гына булса да күңелләрегезгә җылылык ирештерә алганбыз икән, димәк без үз максатыбызга ирешкәнбез дигән сүз. Исән сау булыйк, исәнлектә күрешик.